Менә бу безнең кызыбыз ул электрогеник дип әйтергә була. Менә шага битиме? Чөнки аны әнисе дә шундый, бу үзе дә шундый бик шустрый кызыбыз. Алла рәхмәте белән. Менә әйдәгез, тыңлап карыйк әле. Бу тыңлап карыйк әле. Ничек җырлый икән Диләрә Әхмәтова. Әхмәдән Диләрә Әхмәтова. Диләрә Әхмәтова. Диләрә Әхмәтова. Диләрә Әхмәтова. Бу нәтиҗәләр булганда татар литературасы киләчәге бар. Булай бит?